Татарстанның Хайыр индустриаль паркында бүген яңа заводның нигезе салына. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Чаллы мэры Наил Мәхдиев һәм Кытай компаниясе вәкилләре аның беренче ташын салды. Тиздән монда акыллы суыткычлар һәм туңдыру җайланмалары җитештерә башлаячаклар. Алар белән интернет аша идарә итеп булачак. Я хочу поблагодарить компанию Хайыр, руководство компании, что в 2014 году наши партнеры поверили в наши заверения. И сегодня в республике уже в городе Набережные Челны функционирует 3 завода, 1500 практически рабочих мест, 10 миллиардов инвестиций. В ближайшей перспективе еще значительные вливания будут. И, конечно же, хочу отметить профессиональную работу команды. В настоящее время в республике Татарстан Әзір Татарстанда Қытайның жейлі предприятиясы эшлей. Хайыр компаниясының Татарстандағы проектлары Россия һәм Қытай арасындағы иктисади хезмәттәшлекнең мотор үрнәге булып тора. Россиядагы 4 еллык эшчәнлек вакытында Хайыр конкурс техникасы җитештерүче иң зур компанияларның берсенә үрелде. Әлбәттә, монда Татарстанның да өлеше зур. Хезмәттәшлек өчен республика җитәкчелегенә рәхмәтемне белдерәм. Чаллы территориясендә акыллы завод төзү хакында Татарстан Кытай компаниясе белән 2019 елда ук килешенгән иде. Яңа җитештерү 32 мең квадрат метр территорияны биләячәк. Бу 836 кеше өчен яңа эш урыны дигән сүз, инвестицияләр күләме 5 миллиард сум. Суыткычлар һәм туңдыру җайланмалары акыллы йортларда кулланыла торган заманча технологияләргә нигезләнеп ясалачак. Хайыр Татарстанда эшләүче Кытай инвесторларының иң зурларының берсе. Узган елныгына компания 336 мең суыткыч җитештереп, федераль бюджетка 450, Татарстанныкына 240 миллион сум күләмендә салым керткән иде. 2019 елда Ярчаллыда 600-гә якын яңа эш урыны булдырылып, кирүү машиналары һәм телевизорлар ясала башлый. Бүген нигез салынган акыллы завод 4-нчесе. Это уже не первый инвестиционный проект. Бу Татарстанда тормышка ашырылган беренче проектыбыз гына түгел. Акыллы завод белән бергә бу территориядә пластмасс һәм металл җитештерү мәйданнары, складлар һәм эшчеләр өчен тулай тораклар төзеләчәк. 2023 елга анда завод хезмәткәрләре инде яши алыр дип өметләнәбез. Заводлар ачыла, шәһәрдә яшәүчеләргә эш урыннары арта, территорияләр төзекләндерелә, бюджетка салымнар керә. Моннан тыш акыллы завод ул сәнәгатьтәге алдынгы инновацияләрне Татарстанда сынап кулланылышка кертү мөмкинлеге. Яршалыда яңа акыллы завод 2022 елның язында эшли башлар дип көтелә. Ул елына 1 миллион дәнә заманча суыту техникасы җитештерәчәк. Яршалыдан Айгөл Бәдретдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.